Республикада диспансерлаштыру дәвам ите. 40 яшын узган кешеләргә табиблар ел сайын табиб тикшерүен узарга тәкъдим ите. Бу төрле ауруларны шул исәптән яман шешне башлангыч этапта ачыкларга мөмкинлек бирә. Диспансерлаштыруның барышы хакында киләсе язмада. Казан поликлиникасында гадәти эш көне. Регистратурада вакцина сатырга терапевтка язылалар. Табиб пенсионер Мөршидә Ибрахимова диспансерлаштыру турында искә төшерделәр. Аның яшында тикшерүне елга бер тапкыр узарга киңәш итәләр. Сәламәтлек турында даими кайгыртырга кирәк. Күптән түгел ул зур кайгы да кичергән, йөрәк авыруыннан ире вафат булган. Авыруны иртәрәк ачыклап, дәваласалар, аның гомерен коткарып та калып булыр иде. Давление сикерә. Йөрәгем Аллага шөкер. Бүгін кардиолог әйтер, анализлар сдавать иттем, бүгін результатларын белергә киләм инде. Пациентларның сәламәтлеген табиблар кайгырта, диспансерлаштыруны узарга чакыралар. Тик кайберәүләр поликлиникага тикшерергә килергә бик атлыгып тормыйлар. Авырту булмагач үзләрен сәламәт дип саныйлар. Шир кинәт кенә барлыкка килми. Менә бер ирнең йөрәк кардиограммасы үзе зарланмаса да, тест йөрәгендә проблемалар булуын күрсәткән. Именно это ЭКГ у нас снято мужчине 50 лет. У мужчины здесь выявлено при первичной диагностике нарушение ритма сердца, которое в обычной жизни пациенты не ощущают. Менә бу яман шиш буенча амбулатор ярдәм кабинеты. Бер хатын-кыз күкрәгенең рәсемен күрсәттеләр. 2 ел элек барысы да яхшы булган, ә менә быелгы анализлар күкрәктә үзгәрешләр булуын ачыклаган. Мондый мисаллар да җитәрлек. Соңгы стадиядә яман шишне авыл җирендәге хатын-кызларда күбрәк ачыклыйлар. И что мы имеем? Опухоль достаточно уже крупных размеров. Мәсәлән, авылдан килгән бер сыер савучы хатынга сыер типкән була. Башта ул моңа игътибар итми, бер кадәр вакыт узгач җәрәхәтләнгән урында шеш барлыкка килгән. Казанда 2020 елда диспансерлаштыруга 83 мең кеше килгән. Аларның күпчелеге хатын-кызлар. Башлангыч стадиядәге яман шиш авыруларын ачыклау очраклары теркәлгән. Иракларда да, хатын-кызларда да кан әйләнеше, эндокрин системасы, сулыш алу органнары, нерв системасы авырулары ешрак очрый. Хәзер шәһәр һәм район поликлиникаларында пациентларны 18 яшьтән башлап көтәләр. Диспансерлаштыруны һәр 3 ел сайын узарга кирәк. Ә менә 40 яшын тутырган кешеләргә табибка күренергә ел сайын килергә кирәк. Тикшеренү өчен бернинди куркыныч юк. Поликлиникаларда ковидтан тиешле саклану чаралары күрелә. Диспансерлаштыруның кирәклеген һәркем аңларга тиеш. Авыру никадәр иртәрәк ачыкланса, аны дәвалау да шул кадәр җиңелрәк була. Фәнис Мөхәммәтов, Алмаз Хәкимов, Татарстан яңалыклары.